Алар ойлайлар, бүтін башкортлар сөйлеше әдәби телдә дип, без генә әдәби телдә сөйләшмәйбез дип. Чынлап әйткәндә, әдәби башкорт теле беренчектә туган тел дип ишетелми колакка. Әдәби татар теле тоже ул да бит инде безнең туган тел түгел беренчектә. Дөнья көнбагышта яшәгән халыкны бит инде үзенең башкорт икәнен дә оныта. Башкорт ул нинди булырга тиеш? Теге биткә ачланып тунны яндырган көк, дөрес ул экспозиция. Но халыкка аңлатмайбыз. Башкортлык ул бит киемдә түгел. Әлбәттә безнең ата-бабалар яшәгәннәр избада. Фактически бездә башкортларда ике тел. Нигә мине монда җибәрдегез? Мин бит алар өчен башкорт түгел. Әдәби башкорт телен белгән бала уйлый бит инде, минем дә туган тел башкорт теле түгел тие. Как раз сөйләп торганы Әби Курайын восстановить надо дип. Ул ике тишеклеме, үч тишек. Татарстанда Илдар Хамутинның туган авылында, шунда такта ташы куйганда бер бабай җылап җибәрде. Ул Илдархан була Валидинең оң кулы дип әйтә. Башкорт автономия төзегәндә яшьрәк чакта уйлыйдым. Кызыллар килгәннәрдә халыкны җыеп, алар алып киткән, аклар килгәннәрдә, булар тутыр алып киткәннәр диме? Аны ул вакытта уже бюрократия булган оказывается. Но дөрес бюрократия бит инде. Гапла группа А1 тип әдәби башкорт теленә күчермәйчә генә просто транскрипция эшләгәннәр, безнең тел килеп чыкты. Теге урысча әйтмәсләр, выбирать между двух зол дигәндә. Мин әдәби телдә сөйләшмәгән башкорт икән, менә белмәем, яратмаем, китмәем. Ул безгә генә кирәкме? Ул бөтен Башкортстанга кирәк. Якын бер диалектында сөйләшкән кешеләр үзләрен башкорт дип белә бит инде хәзер. Хәзер нинди эште башкарак безгә сөйләгәләр. Нимәгә һаман елдан ел шул диалект темаһы бетмәй? Но белә дип ул күп әйтелгән инде, общий масса белмәй. Общий массага без җиткерәбез, но алар ишетсәләр дә аңлап бетермәйләр нәрсә икәнен. Обиходта менә шу без сөйләшкән телне татар телендә дип әйтергә могытлар. Башкорт теле икән, иске башкорт теле икән, кеше аңлап бетермәй. Шуңа кешегә җиткерү буенча аңлату эшләре алып барабыз инде. Күбрәк дөнья көнбагыш диалекты башкорт теле икәнен телевидениедә, радиода чыксын өчен, естественно, шулар белән бүтән оешмалар белән бүтән общественный оешмалар белән эшләр алып барабыз, халыкка җиткерергә, халыкка аңлатырга, что это нормальный башкорт теле. Башкорт теле бит инде шул 3 кисәктән тора бит, 3 диалекттан. Кеше особенно на северо-западта, төньяк көнбагышныклар, алар уйлыйлар, бүтән башкортлар сөйләшә әдәби телдә дип, без генә әдәби телдә сөйләшмәйбез дип. Фактически карасаң, кемдер сөйләшә южный диалектта, кемдер восточный диалектта, аларның да аермалары зур гына. Аларның аермалары шул южный диалектта бит инде тоже башкортлар, атлар, кызлар тоже лар белән сөйләшәләр. Ул восточныйда башкортлар бит инде, әдәби башкорт теленә бит инде шул восточный моменты бу кирип киткән. Бездә дөнья көнбагышта естественно әлбәттә шушы башкортлар, кызлар дигән кайбер звуклар дигәндә з хәрефләре элек булганнар, хәзер югалганнар. Но алар югалганнар революция хәтле уже югалганнар. Кешеләр почти югалып беткән дигәндә. Фиксирует бар, ну әз. Ну как бы недостаточно инде. Менә хәзер кире дөнья көнбагыш диалектында берәр китаплар инде чыгарсалак, уже смысл юк, кире уже халык использовать итмәгән звукларны юк. Калганнары бөтенләй кирип тә тормаган. З хәрефе в принципе без менә Минзәләнең кызыл бозавы дип тә Минзәләгә кирсәң, анда прямо гостиница тора кызыл бозау дип, алар үзләре дә аңламайлар, не кызыл бозау икән. Аларны бит төрттереп әйтәләр, что з хәрефен теге башкача әйткәнгә ул кирип калган теге кызыл бозау дигән понятие. Интернеттан карайлас, прямо анда гостиница кызыл бозау дип. Ул әйттем уже электән килгән, что алар башкача сөйләшкәнгә Минзәлә районнары з хәрефе белән. Шушы аңлату эше мәктәпләр белән эшләргә кирәк, яшьләргә аңлатырга кирәк. Хәзер эшен алпарагат аңлатыргамы, әллә хәзер һезнең диалектка нимә кирәк? Безгә дөресен генә әйткәндә китап кешесе булырга кирәк. Менә Коран кисәңләргә һезнең диалектта китап сыккан дип. Китап, учебник, мөмкинчелек. Мәсәлән, безнең туган тел, безнең чынлап туган теле бит. Ул әдәби башкорт теленнән аерылып тора. Безнең өчен чынлап әйткәндә әдәби башкорт теле беренчектә туган тел дип ишетелми колакка. Әдәби татар теле тоже ул да бит инде безнең туган тел түгел беренчектә. Безнең үзебезнең тел булган, иске башкорт теле булган, литература, просвещение теле бит инде революция хәтле безнең телдә булган. Безнең ата-бабалар шу телдә сөйләшкәннәр. Безгә
Шушы туган телдә, үзебезнең туган телдә китаплар күрәсе килә, гәзитләр укысы килә бит безнең дә җырлар җырласы. Шул Шайхзада Бабичның китабын аласың теге. Карайсаң бит ул да бит элек безнеңчә язган бит инде. Мәктәпләрдә укыталармы? Мәктәпләрдә методический рекомендациялар бар. Кайберләре укыталар. Официальный бармы методичка шул һәм диалект ул башкорт теленең диалекты тип. Әйе, методичкалар бар районнарда. Даже фотографиясын күрсәтергә могу, алар районнарга төшкәннәр, но кемнәр использует, кемнәр используйтмый, аларын без белмәйбез инде. Без аларын теге Министерство образованиянең иченә кирип, ансы безнең ни түгел. Ниме Альберт агай, моны әйтәйин, диалектка язма теле кирәкми тип. Диалектның язма теле нәрсәгә кирәк ул? Миңа кирәкми ул, шәхсән. Миңа кирәкми ул. Миңа иске башкортча кирәк. Иске башкортча ул безнең иске башкортча белүдә зур файда бар. Чөнки безнең ул иске башкорт телендә меңләгән әсәр, төрле буатларда язылган, иҗат ителгән әсәрләр бар. Ну диалект ничек кенә тип аңлатам икән ул. Ну язма теле була, иске башкорт теле була, язма теле. Ул бүтән диалектларны төньяк көнбайыштагы, алдагы говорларны объединять торган иске башкорт теле кирәк. Атыгыз иске башкорт телен хакларга дип әйтәгез. Иске башкорт теле ул как раз менә безнең революция булган, хәтле булган литература әдәби теле. Без хәзер шул телне югалтып бетердек. Төньяк көнбайышта халык калды, кешеләр калды, теге сөйләшкән. Ну литература ул теге элекке рукопислар, элекке чыккан китапларны хатып туры укыган, укый белгән кешеләр дә юк бит, специалистлар юк менә төньяк көнбайыш диалекты буенча. Аны филология ниләр, монда университетларда укытмайлар. Ул бит олы пласт, тарихи пласт. Тарихны югалтырга ярамый бит инде. Хәзерге халыкта бит инде шушы телдә сөйләшкәчтән, моны карарга кирәк, моны укырга, монда изучать надо дигәндәй. Ул тел белән генә түгел, дөнья көнбайышта яшәгән халыкны бит инде үзенең башкорт икәнен дә оныта. Хәзер эш алып барагыз, улар кем икәнен белһен дип. Әйе, без алып барабыз бер якка эшне. Аны Уфада күп кенә кешеләр икенче якка эш алып баралар. Мәсәлән, шул образларны алайык. Менә Урал тавы. Сез Урал тавында часто бываете? Кайякта? Урал тавында тауларда буламы? Әйе, булган бар. 70-80% дөнья көнбайышта яшәгән кешенең Урал тавында булганы юк. Аның өчен бер нинди дә ассоциация, Уралым туган ягым дигән бер нинди ассоциация мәсәлән юк. Когда менә башкортларны менә заманка әйтәләр, башкорт ул нинди булырга тиештеләр, менә бу көндә булса, Курайда уйнарга тиеш, әдәби башкорт телендә сөйләшергә тиеш, или по крайней мере шуңа охшаган телдә. Урал тауларын яратырга тиеш бит инде. Желательно еще рәссамнар эшләй башласалар бит инде, күсләрне кысык нитеп эшләйләр бит инде обязательно. Шундай булырга тиеш дип. Ул күп киемнәр бит инде бер төрле булырга тиеш. Ул беренчектә алай буламы? Без слишком зур халык. Без слишком менә 47 башкорт уруы бар бүген көндә сакланган. Бу 47 башкорт уруының вакилләре бүген көндә яшәп яталар. 47 башкорт уруының җире. Аларның бит расстояниялары бик зур. Ул Пермь шәһәреннән башлап, ну, Хайбулла хәтле алайган дейме? Хайбулладагы далада көтүче, Пермьдагы Куян авылындагы башкорт шахтер беренчектә бер төрле киенергә тиеш түгел. Ну, икесе дә башкорт. Сөйләшергә дә бит инде алар төрлечә сөйләшәләр. Менә шул теге киемнәрне карасаң да бит киемнәр дә бер төрле булырга тиеш түгел. Шушы разнообразияны халыкка җиткереп, башкортлык ул бит киемдә түгел, менә шундый искусственно кертелгән образларда түгел. Башкорт булыр өчен нәрсә булырга кирәк? Үзенең шәҗәрәңне белергә кирәк. Иң шәҗәрәң ниндидер башкорт уруына керергә тиеш. Если синең ата-бабаларың башкорт икән, аны син дә башкорт. Ул уруның киеме, мәсәлән, без төньяк көнбайышта менә Краснокамнарда без шушылайрак сөйләшәбез. Минем даже менә ни булды? 16 елда 3 яшь егет филологлар сөйләшеп утырган тыңлап утырам. Берсе нәрсәдер әйткәндер инде,
bir harfni yağışırak aytdı bu gayni benim anlawımça. Менә теңгә бәйләнеләр. Менә син ти баш дөрес әйтмәйсең ти бу звукны ти син башкат түгел диләр. Мен әйтәм ужас мен әйтәм. Сез мен әйтәм егетләр нәрсәгә барып истегез? 3 башкорт уже берсен уже типкәләп чыгарырга әзер арасыннан. Потому что бер звукны дөрес әйтмәде. Biz киресенчә эшләргә тиешбез. Без наоборот халыкны үзебезгә кертергә тырышырга тиешбез. Шушы ограничениялар тел буенча, бүтән ограничениялар, ниләр стереотиплар төзеп, ул бит наоборот, стереотипка туры килмәгән кешене читкә куып, читкә тарату була. Шуңа безгә киребез, по крайней мере, без башкортлар хәрәкәте, без киресенчә эшлибез. Без халыкка аңлатабыз, аның төрле булганын, төрле киемнәр, төрле образлар, придурали дигән понятие, мәсәлән, кстати, менә редко используется имя сирәк башкиры придурали дип, мәсәлән, мин әйтергә яратам инде. Потому что Урал тауларын барыбызны да күргән. Безнең далада яшәгән халык, урманда яшәгән халык. Безгә не без специально барып карарга тиеш дигән образларны. Шул ук арада бит инде берләмәләштергән әйберләр бар иде. Шул башкорт булуы, башкорт руларына кергәч, тарих буенча карайсың, бер политический объединение, бер полития булып яшәгәннәр бит инде. Шул ук даже гайна башкортлары, Хайбулла башкортлары белән дәйме. Бер-берсенә берәр авыр хәл булса, ни булса, бер-берсен поддержать итәргә, алар аңлаганнар, что булар да башкорт, булар да башкорт. Территориально. Шундый нәрсәләрне менә безне бердәмләштергән әйберләрне күбрәк җыярга, халыкка җиткерергә кирәк. Аерыла торганнарны менә переработать, шул культурный моментларда, шул Сабантуйларга барасаң, башкортларның утары дигәндә тора име. Анда нәрсә тора? Тирмә тора бит. Рядом тора татарнакы. Татарнакында тора изба, полисадник белән чәчкәләр белән име. Образ кеше үләй ничек? Башкортлар хәерче булганнар, алар тирмәдә яшәгәннәр. Шулай. Татарлар, татарлар агач идә яшәгәннәр, чәчкәләр утыртканнар, алар пөхтә халык, шулай. Просто недоработанность, менә даже Министерство культуры белән дә Лапшин Наталья Михайловна белән дә сөйләшеп торды, кулда шулай дип нитеп тора инде. Әлбиттә менә безгә күрсәтергә кирәк. Дөрес ул экспозиция, но халыкка аңлатмайбыз. Тирмә тора, потому что башкортлар 1000 ел элек яшәгәннәр. 100 ел элек аларда башкортларда полисадниклы, нормальный избада яшәгәннәр, өйдә яшәгәннәр. Татарлар яңарак как одна нация объединяться иткәч, алар үзләрен 20-нче гасыр башында дип сразу әйтәләр үзләренең избаларын. Бездә 20-нче елның гасырның башындагы избаларны куйсак, точно шундый изба торачак. Аны шуларны куеп күрсәтергә кирәк, халык бит аңлап бетермәй. Алар бит халык үләй 20-нче гасырның башында безнекеләр тирмәдә яшәгән дип. Тирмәдә яшәү тоже бит инде. Минем үземнең алма бакчасында тирмә тора. Чынлап мин җәй көне тирмәдә яшәйм. Чак кына влажныйрак ел булса, әле менә 1-2 ел коры булды. Чак кына влажный булса, атналар буе тирмәне киптереп бетереп булмай. Тирмә нык влаганы суыра үзенә. Безнең климатка, дөньякөнбаешка точно ул не рассчитан. Ул продуваемый ветрами шундый җирдә тора торган нәрсә. Әлбиттә безнең ата-бабалар яшәгәннәр избада. Урман күп. Җәйләү урыны бит инде менә шул ук безнең ата-бабалар минемнекеләрендә күчеп килгәннәр Актаныш районындагы Түбәнге Актаныш баштан. Соңгы күчеләр инде. Аңа югары Актаныш баштан анда килә. Аларның җәйләү урыны хәзерге Яңа Актаныш баш урынында җәйләү урыны була. Җәйләү урыны аларның на расстоянии суточного перехода дип әйтик. Бер көн эчендә алар малларны куганнар җәйләүгә. Аларга не тирмә кирәк үзләре белән. Кирәкмәй. Аларның җәйләү урынында уже избалар тора, утарлар тора. Алар килгәләр дә яз көне. Всё яптылар, утарга малны яптылар, избага кирип, мишин ягып җибәрде, всё әзер. Шуңа тирмәләр булмаган дип булганнар, алар представительский булганнар. Теге курултайларга, ниләргә җыелганда, анда бит бөтенесендә гостиница көтеп тормай. Әлбиттә үзең белән мотор тирмә алып барырга тырышасың. Чем рубайрак, тем моторракны алып баргандыр инде. Теге бер-берсенә күрсәтергә, шуңа 1-2 кемгә кирәк инде? Кем шундый? Җәй көне курултай күк җирләргә йөргәннәр, шуларга кирәк инде. Ну хәтта Южный Башкортстанда бит инде шул Хайбула тирәсеннән алсаң, анда табын руларының җире, даже теге невотчинный, земли кочевья. Анда әлбиттә алар Арал диңгезенә хәтта йөргәннәр, атналар буе. Аларга тирмә кирәк, әлбиттә. Кайда кемнең кайсы көнне кайда кунасың белмәйләр.
стереотиптарды бөтөрөөгө. Әлбәттә, стереотипларны бетерергә и расширить понятие башкир надо. Потому что хәзерге современный башкорт кем ул? Шул сөйләшкән дип уйлайбыз. Әйе, уйлайбыз гына бит, димме? Тагын не без аңа ограничивать итәргә тиешбез, димме? Мәсәлән, мин әдәби башкорт телендә сөйләшмәйме? Не мине хәзер башкорт түгел дип җибәрәсезме? Ну, мин аңлайм, мине күп кенә кеше нитмәй инде башкортка шутламай. Безнең Аралаганда, Уфада менә именно деятельләр, общественниклар бар. Миларның күбесен беләлем. Но мине бәләкәйдән әти башкорт дип үстерде. Минем Гәрәй Роу башкорты, минем ата-бабаларым бөтен сугышларда башкорт гаскәрләрендә катнашкан. Минем французлар белән дә польские походларда да йөргәннәр. Походный старшина, башкирский, ниләр, бөтен нәрсәсе дә. Ну, нәмә шәй, бүген көндә башкорт әдәби теленә мине тел аерыла. Кирәк булса әдәби телдә сөйләшергә була, өйрәнергә була. Но ул бит минем эчтә бер нәрсәне дә үзгәртмәй. Күпме кеше үзе әдәби башкорт телендә сөйләшеп, үзенең башкорт икәнен урын белмәй йөргән кешеләр күпме бар. Андыйлар да бар. Шуңа мин тел кирәк, әлбәттә телне саклап калырга кирәк. Ул безнең уникальность. Но шулай туры килгәчтән бездә ике тел бул дибеме? Ну фактически бездә башкортларда ике тел. Фактически. Если фактически шулай килеп чыккан икән инде уже не без хәзер ул телне теге биткә ашланып тунны яндырган көк телне хәзер кирәкмәй дип без күпме ничә мең, ничә миллион башкортны типкеләбез читкә. Аңа раз случилась такая ситуация дип әйтәйек. Әйдәгез, үзебезнең без үзебезнең телдә тоже китаплар укырга мөмкинчелек булсын, име? Үзебезнең тел, менә безнең тел башкорт теле икән, иске башкорт теле икән дип, Баймакка барып, Хайбуллага барып сөйләргә мөмкинчелек булсын, име? Шул китаплар булмаса без бит аны күрсәтелмәйбез. Менә китап чыккан ди, башкорт теле Көнбаш диалекты, име? Уфада мәсәлән студентлар күрешәләр, чаккына, икенче нигә сикердем инде, шул темага, име? Без үзебезнең балаларга аңлатып, үгетләп, Уфага укырга барыгыз. Сез башкортлар, сез Уран уруы, сез Гәрәй уруы, сез Елан уруы башкортлары, сезнең ата-бабаларыгыз шундый бийек булганнар, иткәннәр дип эш алып барабыз. Үгетләп балаларны җибәрәбез Уфага укырга. Уфада күп кенә случайда, даже стандартный случайга общежитиедә балалар күрешәләр или уку йортында. Южный или көньяктан килгән башкортлары балалары, име? Юк, безнең балалар әйтеп тора, мин дә башкорт, име? Юк, син башкорт түгел, син башкортча сөйләшмәйсең дип торалар, име? Ситуация просто доходит до того, что менә шу безнең балалар безгә шылтыратып җылайлар. Чынлап булмас димәсем, әле менә бу 23-нче елда да андый случайлар булды. Укытучылар бездәге учебный заведениедә Уфада әйтәләр балаларга, безнең балаларга, аларның психика битендә яшьләре тулса да теге до конца не сформирован дигәндәй, кызлар особенно слабы битендә теге җиңел теге җылауга бирелә дигәндәй. Менә җылап шылтыраталар. Не мине монда җибәрдегез? Мин бит алар өчен башкорт түгел. Ул теге свой среди своих это что? Әйе. Ну, Казанга барсак, әлбәттә без анда тоже берничектә әдәби татар баласы түгел бит инде. Башкортстаннан килгән башкорт баласы. Анда барганнар әйтәләр, ул теге сразу безгә әйттеләр, ой, башкортлар килгән дип. Уфага киләбез, үзебезнең туганнар кырына киләбез. Бер халыкташлар бит инде. Шуңа балалар арасында аңлату өчен безнең якта гына түгел, безнең якта без үзебез үткәрәбез ул. Бүтән якларда менә балалар белән күп эшләрне алып барырга кирәк. Укытучылар белән Арыкны менә укытучылар 30 еллык укуын укытучы булып эшләй башлаган. Бер методичка белән утыра инде ул. Шулык башкорт теле шундый булырга тиеш дип теге яңалыкта карамый, радиода тыңламый, аның вакыты да юктыр инде ул. Көндез балалар белән кичкене дәфтәрләр тикшерә бит инде. Иннән йокларга да тагын иртән шулык круга барып. Шул укытучыларга да бит җиткерергә кирәк. Что оказывается башкортлар төрле булган. Яшьләр бит хәзер әдәби телендә сөйләшә ала бит, юкмы? Сөйләшә ала, но сөйләшмәйләр. Потому что бары туган тел түгел. Бары кеше өендә сөйләшә инәсе әтәсе телендә.
олимпиадалар неләрдә безнең яклар күп кенә беренче урынны алалар. Изучение башкорт теле буенча безнекеләр күп кенә беренче урыннарны алалар. Укыту белән проблема юк. Проблема в самосознании. Самосознание шулык әдәби башкорт телен белгән бала уйлый бит инде, минем туган тел башкорт теле түгел тие. Минем бит туган тел татар теленә ошаган тие, значит мин башкорт түгелдер дип уйлап йөри, даже шул менә бала. Шул балаларга җиткерә кирәк, что синең әлбиттә, если син булдыра аласың икән, син әдәби башкорт телендә олимпиадада катнаш, булдыра аласың икән, англис телендә катнашыймы? Ансы синең способность, лингвистический способностьлар дигәндәйме? Но без параллельно балаларга аңлатырга тиешбез, что аларның туган теле нормальный башкирский язык. Аннан уяларга тиеш түгел, Уфага килгәчтән телен яшереп тә йөрү тоже килешмәй бит инде. Ул һәрбер кеше үзенең уникальности белән горурланырга тиеш. Безнең яктарда Курайды тыңлап, Урал эпосын укып, рухланып яшәйләр. Ә һезнең якта, һездә Урал эпосы ла юк шикелле. Ну, это укымайдар һәмәк, әдәби дип. Укыйлар, нимә укымай? Һәм мин ишеткәнем Аскын яктарында Курай укытусы булмаган дип. Безнең өйдә менә әби Курай дигән понятие булган. Безнең якларда. Ансы точно бар име? Biz tababız ime. Әби Курай дип, хатын-кызлар Курайда уйнаганнар. Нәсе кәдән якта шул рухланып йөргән нәрсә. Электән әби Курай була. Но тоже интересное явление. Мин аны күрдемме, күрмәдемме, менә исә түгел. Ренат Рашитович хәзер Министерство культурада эшләй. Ул как раз сөйләп торганы әби Курайын восстановить надо дип. Ул 2 тишеклеме, 3 тишеклеме генә. Ул да, что Курай дип, Курай дип уйнайлар, шул принцип буенча сызгыра. Инде көйләр, онда икәү өсөлмән генә. Менә мин специалист түгел, ансы өчен менә җанапта филармония эшчеләрен чакыртып, биле шул музыкаль историклардан чакыртып нитәргә кирәк инде. Но булган ул эпос Урал батыры юк дисәгез, име? Мин Хоранов, это бармы? Бар. Мәсәлән, Тәтеш районында шулган авылы бар име? Ни каян килгән аңа шулган дигән исем име? Әлбиттә, анда теге әйтәләр, ул теге местный краеведлар теге җиңел генә уйлый торганнары булыштыра инде, име? Безнең моннан авыл төзегәндә аларның бер таулары бар. Анда өстәп шул бер 15-20 агач үсә дип әйтсәм дә инде, может, күбрәктер дә, име? Шуннан агач шудырганнар да, шуңа шулган дигәнне шулганга әйләнгән ди. Ну, беренчектә алай була алмый, анда во-первых, агач та җитмәй бөтен авылны төзергә, име? Ну, агач шудырганга гына алай исем бирмәгәннәр инде ул. Шулган дигән нәрсәләр була. Эпослар булганнар алар, скорее всего, без аларны, ну, мин үзем татар әдәбияты укып үскәчтән, ну, эпосларны тоже без өйрәндек, кстати. Эпосларны весь өйрәндек. Безнең септала Курайда, эпоста... Да, но не настолько популярны. Ну, хотя менә хәзерге вакытта инде конкурслар, ниләр бит инде эпослар буенча бит. Анда безнекеләр тоже менә дигән выступаетеләр, җиңеп тоже җиңеп баралар. Урал батырны уку буенча, инде буенча. Урал батыр бит инде ул не то что южный башкортларны кыгына тиме. Ул может даже бүтән халыкларны кыда объединяющий булгандыр, име? Но башкортларда сохранился. Ул бит аның масштабы слишком большой. Ято, мен пөден як дип әйткән булам. Юк, ул сезнеке генә беренче була алмый. Ул слишком масштабный явление, слишком масштабный труд. Аны бер генә кеше утырып та эшләрлек түгел, аны күп халык эшләгән, гасырлар буе халык эшләгән эш җыйган эпос. Тарих дигәс Илдархан Мутин башкорт халкы өчен кем ул? Әллә ул шул кайна ырыуыт? Гәрәй. Гәрәй ырыуы өчен генә билдәлегешем, әллә без башкорт халкы өчен? Ул, наверное, дөресен дигән киресенчәрәктер. Чөнки башкорт халкы күбрәк белә, чем Гәрәй ырыуы халкы. Илдарханны. Мәсәлән, 16-нчы елда без Татарстанда Илдархан Мутинның туган авылында памятный доска дип зияратларына такта ташлары куйган ик. Анда Мутин урамы бар. Мутиннар, Мутин урамы диләр, Мухтар Мутин урамы. Мутиннар именно шул урамда яшәгән, Г-образный урам, ул селеный. Именно Мутиннар яшәгәннәр. Мутиннар потомственный дворяннар булалар. Алар күп кенә бүтән сугышларда катнашып, бүтән җирдә алар башкорт дип баралар итен, әлбиттә. Революция вакытында Илдархан иң беренче Гариф Мутин
вәлидиләр белән кушылып китә, минем аңлавымча, соңыннан кушыла Илдархан. Беренче вакытта инде, буквально небольшой промежутокта инде. Илдархан Мутин, Гариф Мутин, Гомер Мутин, Мөхтәр Мутин, шушы революция эшендә йөриләр әле менә. Дүртесе генә бер семьядан тисәк, шул 2 туган, 3 туганнар алар. Такта ташларын куйдык, зияратка илтеп Татарстанда. Ансы айрым история, может, интернетта күргәнгездә булгандыр име? Әзрәк тавышта чыкты анда. Анда тыңлаучылар нәйтеп алсалар. Ну, башта аңламаушылык булды инде. Шунда такта ташы куйганда бер бабай җылап җибәрде. Без шылтыратып әйттек тә, сәгать ничәдә машина килә, ниләрне теге ташлар авыр бит инде. Ир кешеләр булмас микән, булышырга, бушатырга, куешырга кешеләр кирәк дигәчтән, күршеләр чыкканнар, шул именно в основном Мутин урамныкылар чыкканнар. Куеп ятканда бер бабай җылап җибәрде күз яше белән. Гомер буе Мутиннар урамында яшәп, шундый Мутиннар булганнарын белмәдек тә дип. Анда Тимир Мутинга куйдык без, Илдарханга, Татарстан яга Мөхтәр Мутинга куйды, Гамил Абзалга куйды инде. Гамил Абзал тоже безнең жизней була инде. Мин үзем әни яклап шушы Мутиннар нәселенә тоже барып тотыла инде минем нәсел. Илдархан Мутин башкорт халкы өчен кем? Дип әйтәйек, нимә пунктлапмы? Дип әйтәйек, ул әйтеп әйтәргә була. Илдархан башкорт халкы өчен ничек дип әйтәйек инде менә. Яки нимә менән билдәле ул? Ул Илдархан була Валидинең уң кулы дип әйтәйек. Уң кулы министр военных дел с правом подписи Илдархан үзе булмаган, Ахмад Заки Валиди булмаганда право подписи Илдархан Мутинга күчеп тора. Крутой кеше. Крутой кеше. Формат номер 2 га кул куйганда, башкорт автономия төзегәндә 2 Мутин тоже кул куя. Мөхтәр Мутин, Илдархан Мутин һәм Гомер Мутин катнашалар. Шушы подпись куйганнарның арасында минем белүемчә, может, ялгышамдыр, ялгышсам, комментариядә төзәтеп җибәрерләр. Иң улысы как раз Илдархан Мутин була, иң улы яшьле. Бүтәннәргә 20 ничә яшь булса, Илдарханга уже 30-дан артык, 30 тирәсе. Ул улырак, уже опытный, ул гражданнар сугышында катнаш, беренче Бөтен дөнья сугышында катнашкан, кооперативлар белән заниматься иткән, уже теге уже опытный кеше булып килә. Шул ук вакытта автономия республика төзегәндә статистика буенча ул отвечает, министр финансы буенча Илдархан шул тагын ул отвечает. Бер заман мобилизация өчендә министр военных дел булып та ул утыра. Ну, в общем, политический пост дигән министр, наверное, больше политический. Мобилизация буенча да йөргән инде ул. Наны карап торасың, теге аларның кыягызларын мобилизация вакытында. Мин теге үзем яшәрәк чакта уйлыйдым. Кызыллар килгәннәрдә халыкны җыеп, алар алып киткән, аклар килгәннәрдә, булар тутырып алып киткәннәр диме? Юк, документларны карайсың, прямо һәрбер кешенең листок, отдельный призывной лист, яраймы аңа сугышта катнаш, барга сугышка юкмы, броин бармы, даже менә гражданнар сугышы вакытында бөтенесенә җыялып китмә, һәрберсенең состояние здоровья бөтенесенә карап, шулай мобилизовать итергәннәр башкорт полкларын. Мин уйланым, кем теләй? Юк, мин дә шулай дип уйлыйдым. Менә шу Илдарханның документларын карап, ошым китте. Прямо алар теге киләләр, авылларга на местах теге һәрберсенең күтәреп, мөмкинчелеге бармы аның сугышка барырга, сугышка юкмы, бөтенесен регистрировать итеп, аны ул вакытта уже бюрократия булган, оказывается. Но дөрес бюрократия бит инде. Менә 47 төрле 47 башкорт ыру бар бүгенге көндә. Һәрбер ыру буенча китап чыкты, или берәр китапның иченә керде, бөтен мәгълүмат шушы китаплар турында. Basharxiv.ru сайтында, кстати, ул китаплар барсы да в электронный варианте бар, кирип карарга мөмкинчелек бар, ачып карарга. Шушы 47 ыру, 2 улы без күреп торабыз, 2 улы составной, бу Табынский, Кипчакский составной, әлбәттә күп кенә ырулар Табын ыруына карай. Каждый 4-й башкорт это табынец. Но Табын ырулары тоже бүленәләр инде, особенно на северный часть анда. Табынга керә, анда балыксы, танып,
анда Иракты тибинде айрым кирселер дә, алар барыбер бер кластердан бер табыннар белән бергә булганнар. Или шул Кыпчак урулары битендә Кыпсаклар, шул Уран, Елан урулары Кыпсакныкын тоже. Арасында бар ише тагын читтән килгән икенче урулар. Шуңа уже европейский компонент белән тибетә, мәсәлән, Гәрәй, Мурзалар урулары. Безнең ДНК не карасаң, гапла группа I1 тип айрым бер ни бар инде. Күрсәтеп торган бер фрагменты. Без имеем какой-то инде европейское происхождение дигән кок. Но әле менә үлгән кешеләрнең сөякләре белән тигәндә тикшереп чагыштырып карайлар генетиклар. Бүгенге көндә табылган иң элекке именно безнең линияга Гәрәйләргә туры килгән кеше яшәгән 1100 ел элек уже шушы Актаныш территориясында. Башкорт җирендә шунда элек кешеләр булган. Кеше булган түгел. Именно бында булгандар. Безнең ата-бабалар килгәндә аңа хәтле килгәннәр, значит. Значит, алар уже аңа хәтле монда булганнар. Кемнәрдер әйтәләр тоже Казан ханствосы вакытында гына килгән халык дип аңа түгел. Вот именно уже 900-нче елларда монда уже безнекеләр утырганнар. И шушы уруларны карасагыз, өйрәнсәгез, уже аңлай башлайсыз, что 47 төрле уру, ике улы кластер булса да, ул бүленешкәннәр һәрберсенең 47 төрле тарих. Төрле политический обстановка төрлечә була. Кайбер чакларда битендә бер урулар бу якны якла баса, берсе бу якка баса битендә анда чакларда була. Ул теге халыкның тормышы битендә ул узак история, олы история, авыр история. Генетический битендә без төрле. Безнең фанат ниләр битендә теп внешность битендә тоже төрле булырга тиеш. Беренчектә без бер охшамаган бит. Без беренчектә бер төрле булырга не можем. Без слишком это бар индо-иранский группалар, бар монгольский группалар. Әлбәттә, монголлар белән килгәп калган кешеләр бар. Шул калмыкларның да битендә след дип әйтәгәндә, чөнки калмык халкыннан күп кенә хатыннарны алалар башкортлар. Аларның да битендә төсе башкорт халкына керә. Аны битендә без отрицать итмәйбез. Берничектә. Финно-угорский кластер башкортларда четко проявляется. Шул кайсы Еней, Юрми уруларында генетика буенча күренеп тора инде менә. Тагын берничә уруда инде финно-угорский кластер тип, финно-угорский след, то бишь финно-угор телендә халыклар сөйләшеп йөргәндә, менә шушы Юрми, Еней, тагын берничә халык, урулар үзләрен бер единый политет дип, әле хәзерге төрки телләре килмәгән. Әле булар теге телдә сөйләшкәндә, финно-угорский телдә сөйләшкәндә без единый политет дип бергә кушылып, бүтән җирдә наемниклар булып сугышып йөргәннәр. Тагын шуны да әйтеп куям инде менә. Современный тюркский язык килгәнче, хәзерге башкорт теле дә түгел, әле современный кипчакский язык даже да широко распространиться иткәнче, значит, башкортлар бүтән телләрдә сөйләшеп, үзләренең бер халык икәнен аңлаганнар. Халыкны берәмләштергән ни түгел, тел. Хәзергә. Әлек безнекеләр үзләрен бер халык итеп чувствовали по другим принципам. Нинди принцип? Единая полития. Единая политическая система итеп. Алар собственники земли. Танышлык. Хәзер күп мен аңламса үтәләр хәдә совещаниелар үтә, тагын һәдәң нимә буенча, диалект буенча хәзер нинди харауларда күтәрәгез һәм хәзер нимә эшләгез. Хәзер актуаль вакытта диалект буенча нимә бара? Теорик. Ярай микән иткерегә, потому что бәлки нимә теләйһегез, нимә теләйһегез. Әлбәттә, минем үземнең мәктәпкә баргач, менә әтә-әсәйләр балалар мәктәпкә килгәчтән, безнең бит туган тел добровольный сайлау тел бит инде, сайлай кеше үзе сайлай бит инде. Мәктәптә булырга тиеш минемчә безнең халык өчен 3 төрле китап. Әдәби башкорт теле, әдәби татар теле, үзен татар дип шутлайган теле икән, пожалуйста, и башкорт теленең төньяк-көнбайыш диалекты. Чөнки күп кенә халык барыбер үзен башкорт икән аңлай, но тел ошамаганын белә. Хәзер бармы әдәбият һеҙҙең телдә?
Революция хәтле булган бөтен әдәбият безнең телдә. Оларды переиздавать итергәме, әллә яңы Переиздавать, просто переиздавать, но кириллицага күчерергә ул бит инде ни гарәп хәрефләре белән эшләнгән. Шул ук Шайхзада Бабичның китабын Зәңгәр җырлары чыкты менә недавно. Шул ук просто транскрипция дигәндә эшләрләр дә кириллицага. Безнең тел килеп чыкты. Ул язган рукописьне әдәби башкорт теленә күчермәйчә генә просто транскрипция эшләгәннәр, безнең тел килеп чыкты. Безнең телдә язган. Аны литературалар күп. Һәм беренче максат сыкһын китаптар. Әйе, безнең халыкта сойларга мөмкинчелек булсын, право выбора. Мәктәпкә килеп, безгә 2 генә китап куйма, 3 китап куйсыннар. 2 генәне бина чтоб не приходилось, грубо говоря, урысча әйтмәсләр, выбирать между двух зол дигәндә. Хотя бөтенесе белеп тора, безнең тел бар, мөмкинчелек бар, хәзерге безнең нидә дә образованиеның да мөмкинчелеге бар, хакимиятның да мөмкинчелеге бар. Мәскәүдә поддерживать тора, Академия наук России, бөтенесе дә поддерживать тора, бөтенесе аңлатты, әйтеп тора, тел башкорт теле, диалектический по звучанию, көчле отличаться итә звучание буенча, но бу башкорт теле беренчектә бүтән тел була алмай, литература башкача булган дип без белеп тора, без халыкка сөйләп торабыз, но шул ук вакытта безнең китаплар юк. Шушы халыкка аңлатып бетергәчтән нукта куярга. Кешенең логически безнең эшнең результаты булырга тиеш. Кеше үзенең әйе, мин әдәби телдә сөйләшмәгән башкорт икән. Мин үземчә тагда укый башлыйм әле, литератураны карыйм әле. Мин дә бит башкорт. Ну, телебез аерылсак та мин дә бит башкорт дигән. Һәм грамматика аерыламы әдәбият теленнән? Иске башкорт теле ул төрки теленә төрки дип революция хатты бар бит инде. Аны изучать иткән булдымы? Менә шундый ук ни булачак инде. Грамматика. Аффикслар мен генә инде аерыла бит. Аффикслар мен генә. Аффикслар аерыла инде. Беренче звук юк инде. Ну, з юк. Тагын нәрсәләр юк анда. Ну бар. Каты к бар, г. Нисек айрырга? Мин татарман һөйләшәм, әллә башкортманмы? Ну, минем өчен иң җиңеле маркер шул аффикслардан дигәндәй була бит инде окончание. Я сузу окончание, мәсәлән, мәсәлән, белмим, татарча, дөнья көнбайыш башкортлары әйтә белмәем. Менә белмәем, яратмаем, китмәем. Ул основной маркерлар. Худа. Сузып әйтелә. Туганса әйтә. Әйе. Татар телендә әйтә, белмим, китмим, яратмыйм. Актаныш ягында чыгасың. Уже күп кеше белмәем, китмәем. Юлдаш радиоганда кайсак музыкалары йырлай, улар башкортсың. Кайсыларыдыр? Ну, диалект, кстати, күп җырлайлар. Что Юлдаш радиосы, что ТНВ дигән, что Татарияны кыйма. Һәдән нимәле? Диалект дип йырлайлар. Ну, бит юмшак, әйме. Тел юмшак. Җырларга җайлы. Niye bizning yoqdan bütün tatar җырчылары дип әйтсәм дә була, әйме? Салават Фатхетдинов андаймы? Хания Фархи, Альфия Абзалова, тагын кемнәр, просто мин теге бик музыка тыңламыйм, но беләм, что безнекеләр барып күп кенә нидә эшләйләр бит инде Татарстанда, җырчы булып, ни булып, шигырьләр язалар. Шул ук Роберт Миңнуллин белән Татарстанның шагыйре сөйләшеп торды, әйме? Ул үзенең мәсәлән кыргыз уру башкорт икәнен беләдер. Мин белән сөйләшкәндә, мин аны беренчектә Татарстанга татар телендә эшләгәнгә беренчектә осуждать ителмәй, минем хокукым юк. Кешенең профессия эш. Әйе, ул татар телендә, әдәби татар телендә матур итеп шигырь яза. Может, әллә төньяк көнбайыш диалектында язырга рөхсәт булган булса, может, шунда язган булыр я. Но әдәби башкорт телендә яза белмәй ул. Ул кая барырга тиеш кеше? Естественно, бара Казанга, потому что анда аңа син башкорт түгел дип әйтүче юк. Безвыходность инде. Безвыходность, әйе. Менә балаларда бит ничек уйлый безнекеләр, балалар. Минем тел татар теле, мин Казанга укырга барам. Там все свои дип уйлыйлар. Только из-за того, что бүтән калган балалар, южный балалар, Уфадагы кешеләр, укытучылар мондагы безнең балаларны аттарга әйтәләр, диалектны признавать итәргә теләмәгән өчен. Диалект бар икән, беләләр күбесе, почти барсы да, но ул кешеләрендә. Балалар белмәй инде бала чагалар. Менә шуларга балаларга искерү өчен
ныгытып алып барырга кирәк. Ул безгә генә кирәкме? Ул бөтен Башкортстанга кирәк. Ул бит нык күп кеше турында сүз бара монда. Пока бүтән башкортлар безне не признает как безнең телне как башкирский, безнең балалар Уфага сирәгрәк киләчәкләр укырга. Уфада укымаса, ул уже кадровый резерв, ул уже кайда укыган күп бала шунда кала, эшләргә дә, яшәргә дә. Булды, рәхмәт. 4 кенә юл тора, юлдан мин ышанам. Җиребездә үсер ашлыклар, шул башаклар торган кебек бергәләшеп басыр башкортлар. Рәхмәт. Вау, супер. Сәлам, мин Галиян Сынбулатов. Һез Йыһан каналында. Рәхмәт һезгә караган өчен, зинһар лайк куегыз һәм репост куегыз. Әгәр дә һез каналга аксалата ярдәм иткә килһә, экранда күрәһегез QR код. Ул эшләй Тинькофф банкы аша һәм дә Boost Donat сайтына видео астында хылтанма бар.